Татар көйләре, Чуваш рокы һәм Удмурт пәрәмәчләре барысында Итил фестивалендә күзәтергә була иде. Искәндәр Гыймалтдинов та фестивальне күреп кайтты. Казан гаилә үзәге каршындагы мәйданчыкта беренче тапкыр Идел буенда яшәүче халыкларга багышлап Идел фестивале үтте. Удмуртия, Мордовия, Чувашия, Марий Эл һәм Башкортстан барысы да үзләренең кул эшләнмәләрен алып килеп, тамашачыга үз милли мирасы үрнәген тәкъдим иттеләр. Biz келдек Уфадан, Башкортстаннан, намындай матур әйберләр сезгә китердек. Шундый матур бәйрәмне бергә каршы алабыз. Бұл фестивальға бізді шақыруғаныңыз үшін бик біз шатпыз. Әлбетте, һәрбір сараларда біз катнашырга шақырған орындарға біз килеп, үзебезнең әйберләребезне күрсәтергә нык тырышабыз. Арт-объектлар, фотозона һәм мастер-класслар тамашачыны битараф калдырмады. Һәм кайберләре өйләренә милли нәкышле рәсемне алды. Bu İdil boyu халыкларының фестиваленә племяшкамның әйберләрен алып килдем. Ул художник-дизайнер, татар халык орнаментлары белән әйберләр ясый. Картиналар, открыткалар бар аның. Альбом раскраска дибез, буярга бик матур ясалган. Кичкенәләрдән алып ул менә әйберләрне зурларга хәтта возраст ограниченный түгел. Фестивальдәге катнашучылар Идел төбендә урнашкан шәһәрләрдән килеп, заманча, туган телләрендә язылган җырларын тамашачыга тәкъдим иттеләр. Барысы да үзенчәлекле һәм милли колоритын ассызыклый. Идел фестиваленең төп максаты ул әлбәттә бүгенге заманда, бүгенге көндә менә бу традициялар, гореф-гадәтләр ничек яши, яшьләр аларны ничек гәүдәләндерә һәм киләчәк буынга илтеп тапшырачак. Чөнки без әлбәттә теге музейлар, дибез театр дигәндә дә әле традициялар дибез күбрәк әйбит. Ләкин бит аларны музей халәтендә генә яшәтергә түгел, менә бу тузаннарны өреп, бүгенге заманга яраклаштырырга да кирәк. Чөнки без әгәр дә шулкадәр аерылсак, бер-беребездән яшьләр һәм өлкән буын ниндидер күпер булмаячак. Менә бу фестиваль бәлки ниндидер дәрәҗәдә күпердер дә. Фестиваль Идел буенда яшәүче халыкларны берләштерә һәм аларга хас булган телләрне, милләтне саклау өчен үткәрелә. Здесь испокон веков жили разные народы, особенно народы Поволжья. Безнең шәһәр күп милләтле шәһәр. Мордвалар, удмуртлар, марилар, башкортлар, руслар һәм татарлар электән дус яшиләр. Әлеге фестиваль безнең дус булуыбызны күрсәтә. Быел Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Һәм әлеге ел дәверендә без туган телләребезне саклыйбыз һәм әти-әниләребез җиткергән әйберләрне без онытырга тиеш түгелбез. Күп милләтләрне, күп сәләтләрне Идел үз буйларында үстергән һәм әлеге фестиваль аңа дәлил булып тора. Искәндәр Гыймалтдинов, Таһир Хәсәнов, Татарстан яулыклары.